Ребят, сейчас капитанам ваших команд дадут брошюры, в которых написан порядок выполнения вами, вашими отрядами станций. Оештыручылар соңгы аңлатмалар бирәләр дә һәм квест башлана. Акчарлак лагерендә ял итүче балаларга 6 станция узарга кирәк булды. Квест называется у нас «Честные каникулы». Квест гадел каникуллар дип атала. Катнашучыларга 4 очный характердагы станцияны һәм 2 станцияны мөстәкыйль үтәргә кирәк булачак. Барысы да кураторлар тарафыннан алып барыла. Чара балаларда гаделлек, намуслык кебек сыйфатларны тәрбияләүгә юнәлдерелгән иде. Анда шулай ук коррупциягә каршы көрәш мәсьәләләре буенча район башлыгы ярдәмчесе Валентина Урысова да катнашты. Чараны Татарстанның иҗади яшьләр академиясе вәкилләре оештырды һәм үткәрде. Балалар плакатлар ясады, сорауларга җавап бирделәр һәм башка станциялар үтте. 4 отряд катнашты. Приведу пример. Это человек, который отвечает за сохранение порядка. Полицейский. Да, полицейский, правильно. Коррупциягә каршы квест йолдызлы десант сменасында үтте. Анда төрле районнардан 74 бала ял итте. Смена 13 августтан 19 августка кадәр дәвам итте. Конечно, ежедневные мероприятия, у них подготовка с вожатым. Например, известный в Пестрецах Star Teenager. То есть они собираются, танцуют. Также День сказок. Они вместе с вожатым придумывают сценки свои. И на вечернем мероприятии каждый день выступают.